Нәбира Гыймадинованың яңа китабына автограф алыр өчен чират җыелды. Беренчедән яңа әсәр, икенчедән яңа форматта. Китапның яңалыгы хәтта эчтәлегендә дә түгел, аның кесәгә сыя торган йомшак тышлы булуында. Һәрвакыт үзең белән йөртергә була. Көнбатыштагы кебек транспортта да, көтеп утырганда да укыр өчен иң уңайлы ысул. Мондый китаплар без инде урыс әдәбиятында бик күп күрәбез. Менә поездларда дисеңме, аэропортларда дисеңме, кешеләрнең кулында шушындый бәләкәй генә китапчыклар була. Татар әдәбиятына укучыны тарту өчен хәзер бик күп яңа төр ысуллар кулланырга кирәк. Мин инде менә бу китап шушы беренче ысул дип саныйм. Уйламаган көнем юк әсәрендә Нәбира Гыймадинова сәләтле язучы Тәслимә образын сурәтләй, ләкин фәлсәфи темаларга язган өчен ул журналдан куыла. Ире Миндияр комарлы уеннар белән мавыга һәм зур йортын оттырып, хатынын бурычка батыра. Уйламаган көнем юк хезмәте Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан беренче китап. Аны Татмедиа 2000 тираж белән бастырган. Тиздән ул Татарстан буенча сатуга чыгачак. Кесәгә сыя торган китаплар сериясе башка әсәрләр белән дәвам итәчәк. Китап укырга уңайлы булырга тиеш. Ул җиңел генә кесәгә тыгыла. Нәбира Гыймадинованың әлеге әсәре илең турында уйла әдәби конкурсында җиңүчеләрнең берсе булды. Беренче зур бәйгедә сугыш темасына бәйле булган әсәрләр кабул ителгән. Әллә төп призның 100 000 сум булуы яки кызыксыну булгангамы? Конкурста Россиянең төрле почмакларыннан һәм хәтта чит илләрдән дә әсәрләр килгән. 170 эш килде барысы. Аның инде икесе Төркиядән булды, 20дән артыгы Мәскәү, Ульян, Чувашия, Башкортстан, Удмуртия, Пермь кебек төбәкләрдән килде. 20дән ләп повесть, 80дән артык хикәя язучылардан һәм инде балалардан бай 80дән артык эш килде. Мәктәп укучылары арасында беренче урынны Теләче районыннан Камил Минхаҗев алды. Гитлер явы җәйгән канатларын карчыгадай очкан масаеп. Камил Минхаҗев әлеге шигырь юлларын дәү әбисеннән ишеткән вакыйгалардан чыгып язган. Девятаев ул пленда булган. Ул немец самолетларын урлап качкан Мәскәүгә, шуларны сөйләде. Әлеге бәйге Татмедиа һәм Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә оештырылды. Комиссия рәисе сүзләренчә, максат татарның әдәбият дөньясында яңа йөзләрен табу. Менә шундый чаралар яңаларын ачарга да булса, менә күрдегез бит, анда мәктәп балалары бар, хәтта Чувашстан Республикасыннан да, Төркиядән дә безнең катнашкан әдипләр, язучылар, шагыйрьләр дип әйтик булган бит инде. Менә күбрәк җиткерә барсак, ул конкурсның шартларын аны кызыксындыра торганрак итсәк, әлбәттә мин аның гаделлегенә шигем юк. Үзе алдагы елдагы конкурста башка җиңүчеләр дә табылыр һәм яшьләргә дә күбрәк игътибар булдыра дип уйлыйм. Төп бүләк исә Марат Кәбиров хәләкте. 100 000 сумлык премия алыр өчен аңа кыска вакыт эчендә әсәр язарга туры килгән. Бу инде теге бер атна эчендә дип тормасаң, атна 10 көн эчендә җыелып чыгылган әйбер. Бу махсус рәвештә шушы конкурска дип язылган әйбер. Маҗаралы повесть дип әйтергә мөмкин, күпмедер дәрәҗәдә психологик повесть дип әйтергә мөмкин. Татарда бездә бит инде бездә яшь үсмерләр өчен әсәрләр юк дип әйтергә тә берсе бар. Укырга мөмкин. Марат Кәбиров үз әсәрендә Советлар берлеген күрә алмаслык кыз турында яза. Аның әтиянисе репрессиягә эләгә, ләкин сугыш башлангач ул дөньяга карашын үзгәртә һәм СССРны яклау сафына баса. Маҗаралы повесть алга таба китап булып басылып, үз укучыларына җиткерелер дип көтелә. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан.